Казан шәһәре Иделбуй районы 10-нчы татар-рус мәктәбенең 2-нче сыйныф укучысы Әгъләмова Вәзилә. Габдулла Тукай һәркемнең ашыгысы килә. Урман буйлап ширкә очып бара иде. Бер нәрсә ашарга уйлана иде. Шул урында гына шамлыкка бер чыпчык йөри иде, азык эзләп, пыр-пыр эчеп. Инде ширкә бичараның гомере бетте. Теге чыпчык сетермәстән килде, тотты. Чыпчык күптән ашамаган, бик аш иде. Ширкәне азык итте, капты, йотты. Шул җирдә очайды бер ябалак. Азык фәлән юкмы дип карангалап, төште аның ут күзенә бу чыпчык. Ул ябалак бу чыпчыкка төште эчеп. Инде хәзер чыпчыкның да гомере тәмам. Үзе хәзер ябалакка булды тәгән. Ябалагын бер-ике рәт чукып йөртте, күз ачканчы чыпчык та бетте. Вәссәлам. Булды пәйдә әле кайдан бер зур бөркет. Җил иткән канатларын селкеп-селкеп. Тотты да ул безнең батыр ябалакны тәгәнләде, шукып-шукып, йолкып-йолкып. Әллә кайдан шунда килеп чыкты аучы. Урманнардан ул да бер кош-корт эзләүче. Аучы килеп якынлашты бөркет белән, атты бөркеткә тугрылап мылтык белән. Җәдрә тиде тугры тезеп аткан җиргә, авып төште бөркет, җәдрә